Туганайны укучылар, Туганай каналында утыручылар дип әйтик инде, кышабагыз бик аңлап та бетерми инде ул. Сезнең хәзер бик современныйга китте бит инде бөтен дөньягыз. Менә Аллаһ боерган булса, тагын берничә көннән яңа елда керәбез, аяк басабыз. Һәрбер кеше яңа елда нәрсәдер булыр диеп көтә, шулай бит. Яхшылыкка хыяллана, хыяллары тормышка ашсын диеп көтә. Менә шушы кемнәр нинди нәрсәгә хыяллана, Менә шул хыяллары чынга ашсын һәрберсенең. Дөньяларыбызга тынычлыклар килсен. Киләсе менә быелгысы ел бит инде безнең юлбарыс елы булды. Ул инде үзегез беләсез, юлбарыс инде ул нинди нинди э, җенлек икәнен. Ә инде менә куян елы килә хәзер. Йомшак булып килсен инде ул. Менә ап-ак булып без шушы дөньяларыбызга матур тынычлыклар кайтып, менә шул куян шикелле йомшак булсын иде инде киләсе елыбыз. Менә шушыны бик телисе килә. И исәнлек, саулык, исәнлек, саулык булсын. Э, бер-беребезне бер-беребезгә ихтирамлык артсын, кешелеклек сыйфаты кайтсын кешеләргә. Бер-берсенә ярдәмләшү дигән әйберләр кайтсын иде. Э, читләшәбрәк торабыз. Менә э, табигатькә якынрак булсын иде халык. Менә шушыларны телисе килә. Иң кирәклесе шул, исәнлек, саулыктан Аллаһ Тәгалә аермасын, дөньялар тынычлык белән барсын дип әйтәсе килә. Яңа еллар белән исән сау булыйк.